Газиз тавышлар. Казан утлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Татарстан дулкынында программасының бүгенге чыгарылышын игътибарыгызга Нәсим Окмал тәкъдим итә. Шундый затлар була. Алар бу дөньядан киткәч үзләре белән тулы бер дәврне, үз дәврләрен алып китәләр кебек тоела. Ләкин бераз аңышкач, аңга килгәч, шунысы да аңлашыла. Юк, алар вафатларыннан соң да милләткә, халыкка бер терәк булып хезмәт итәләр. Без аларның әйтеп калдырган фикерләренә, кылган гамәлләренә, әдәби яисә гыйльми мирасларына, васиятләренә таянабыз. Безгә авыр вакытларда, әйтик, Туфан ага Миңнуллинның сүзләре көч бирә, Миркасыйм ага Госмановның фикерләре туры юл күрсәтә. Димәк, алар үзләре вакыйлыкта чакта да милләтне әйдәп баручылар булып калалар. Җөмләбезгә язучы, әдәбият белгече һәм тарихчы галим, академик Миркасыйм Габделәхәт улы Госманов исеме килеп керү очраклы түгел. Бүген сүзебез галимнең куйган хезмәте һәм шәхесе турында. Аның хакындагы шигъри сүздән башлыйк. Ник дигәндә, шагыйрьләрдән сүз чыга хикмәт белән. Татарстанның халык шагыйре Гәрәй Рәхимнең Миркасыйм Госмановка багышлап язган шигъре бар, һәм анда галимнең якты образы бөтен тулылыгы белән күз алдына килеп баса. Аны шагыйрь үзе укый. Сәхнәдән сөйләнгән вакытта алынган язма, тыңлыйк әле шуны. Өстәлеңдә гасыр катламнары, тарих катламнары, язмышлар, аларда бит бөек җиңү дәрте, ачы җиңелүләр, сагышлар, аларның тузаннарын кагып, туфракларын арчып, тазартып, терелтергә кирәк, якты, ачык сахифалар итеп, яңартып, узган тарих, алгы тарихларга ялгышмыйча кирип китсенгә, тулып ташкан ярты гасыр гомер эзләнергә язды бит сезгә. Көнне төнгә, төнне көнгә ялгап, тарих төпкелләрен актардың. Бүген синең иҗат җимешләре шәҗәрәсен төзи татарның. Гәрәй Рәхимнең Миркасыйм Госмановка багышлап язылган шигырен тыңладык. Һәм без бүгенге тапшыруыбызда аның якты рухын искә алабыз. Бу дөньяда кылган игелекле гамәлләрен хәтердә яңартабыз. Галимнең тагын бер улы эше җыен фондын оештыру һәм шушы фондта алып барган эшчәнлеге булды. Аның бу юнәлештәге хезмәте турында дәүләт эшлеклесе Татарстанның халык шагыйре Разил Вәлиев булай дип сөйләгән иде. 1989 елны Казан каласында җыен дигән фонд оешты. Ул җыен татар телен, татар мәдәниятын, милли мәдәниятебезне, милли мәгарифебезне үстерү буенча, аңа ярдәм итү буенча төзелгән фонд иде. Шунда Миркасыйм агайның иң беренче җыелышта әйткән сүзләре хәзердә истә. Әгәр дә без үзебезнең милләтебезне үстергә телибез икән, телебезне саклап калырга үстергә телибез икән, дәүләттән генә көтеп утырга тиеш түгел. Әгәр дә без дәүләттән, хөкүмәттән генә көтеп утырсак, безнең бер эшебез дә ахырына барып җитмәячәк. Шуңа күрә без фонд оештырыйк һәм шушы фонд белән кулдан килгән кадәр үзебезнең милләтебезгә ярдәм итик дип әйткән иде. Һәм бу өлкәдә Миркасыйм агай җитәкчелегендәге фонд бик күп эшләр эшләде, бик күп гамәлләр кылды. Берничә ел эчендә генә дә шушы фонд тарафыннан 42 китап әзерләнеп, җыелып, эзләнеп, тупланып, бастырылып дөньяга чыгарылды. Ул бит гадәти китаплар гына түгел, гади китаплар гына түгел. Аның материаллары төрле архивлардан, китапханәләрдән, кулъязмалардан җыелып, тупланып, шәхесләрнең шәхси китапханәләрдән тупланып, бик зур авырлыклар, бик зур кыенлыклар белән тупланган китаплар. Бу безнең бөек шәхесләребезгә багышланган шәхесләр дигән цикл. Аннан соң 80нчы елларның азагында, 90нчы елларның башында иң беренчеләрдән булып җыен фонды Казанда бөтен татар халкын шаккаттырып искиткер зур кичәләр оештырды.
Без ул вакытта менә бу стадион бинасында 25 мең кешене җыеп мәхли дигән искиткеч зур кичә тантана оештырган идек. Бу безнең халкыбызга, халкыбызның тарихына, халкыбызның бүгенгесенә һәм киләчәгенә өметләр, киләчәккә өметләрне багышлаган иде. Безнең архивта Разил Вәлиевнең Миркасым Госмановның җыен фондындагы эшчәнлегенә кагылышлы тагын бер чыгышы саклана. Галимнең 75 яшьлек юбилее кичәсендә ул булай дип әйткән иде. Армый талмый, бер тиен акча алмый, үзегезнең газиз гомерегезне, газиз кишләрегезне шуша сарыф итеп, шуша фондны оештырып, шуша эшләрне башкарган өчен рәхмәт әйтергә дип монда сезнең каршыгызга чыгып бастык. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйе, Миркасым ага җыен фондына гади генә бер хезмәт итеп түгел, җан эше, намус эше дип карады. Җыен фонды турында сүз чыкканда, аның йөзе яктырып, күзләре очкынланып китә торган иде. Безнең архивта галим белән нәкъ менә шушы фонд турындагы бер әңгәмәнең язмасы саклана. Тыңлыйк әле. Һәм игътибар белән тыңлыйк. Аның фикерләре бүген безгә бер вәсият икән бит ләбаса. Мен үзім бүтін ішіне жемағатшылық тәртібінде эшлейм. Çünkü менің бір иманым бар. Өз халқыңа нәрсенедір қолыңнан келсе, бошлай эшләргә тиессің. Әмінда бит мен енді халыққа хезмәт итем деп үзімнің ышанган иманым шунда ныгыган кеше, һәм мен әймәм җыен фондында гомумән бер тиен акча кол коеп алганым юк. Хезмәт хакы алмыйм мен аны. Җәмәгатьчелек эше. Разил Вәлиевләр, Туфаннар, башкалар барсы да җәмәгатьчелек эш тәртибендә катнашалар. Әгәр дә без җәмгыятебездә гражданнар җәмгыяте булсын дип телибез икән, менә халыкта шундый аңда булырга тиеш. Акчалы эшләгән җирдә гражданнар җәмгыяте булмый. Гражданнар җәмгыяте ул ихтияри, фидакарларча бушка эшләгәндә генә бартка килә. Мәсәлән, чит илләрдә фондлар бик күп. Хусусый фондлар, шәхси кешеләрнең капиталы нигезендә бүләк итеп бирәләр фондларга. Бездә дә андый булган. Мәсәлән, революциягә кадәр татар дөньясында бигрәк 19 гасырның ахыры белән 20 гасырның башында мәдәният гүрләп үсә. Тукайлар чоры, Гаязхайлар чоры, Әмирханнар чоры, Галиаскар Камаллар чоры. Һәм шул вакытта йөзләгән хәтта меңләгән мәктәп мәдрәсәләр ачыла. Арасында Галия кебек, Мөхәммәдия кебек, бу бый мәдрәсәсе кебек әймәм, Хусейния кебек әймә, пет институт, пет колледж дәрәҗәсенә күтәрелгән мәдрәсәләр бар. Алар бит хусусый хәйрия юлы белән бирелгән акча исәбенә яшәгәннәр. Мәсәлән, Хусейновлар үзләре генә Гани бай һәм Әхмәт бай миллионлап акча тотканнар. Укытучылар тәрбияләгәннәр үз исәбенә. Мәдрәсә тәрбияләгәннәр. Мәдрәсәләр тулай турак булган. Андагы шәкертләргә ашарына да алар биргәннәр. Һәм мондый мәдрәсәләрнең, мәктәпләрнең үрнәге бездә бик күп. Әлбәттә, кичкенә авылларда кичкенә мәдрәсәләр булган мәктәпләр әйме. Зур шәһәрләрдә әлегенә санап киткән мәдрәсәләр кебек атаклы мәдрәсәләр булган. Алар халыкның үз акчасына яшәгән. Әлбәттә, bütün байларда хәйрияче була алмый. Аның билгеле бер проценты, 3-4%мы, 5%мы, 2%мы, шул кадәр өлеше мәдәниятне, культураны тутырга өлеш кертә. Мин уйлыйм, киләчәктә дә безнең эшкуарларыбыз үсеп, җитлеккәч, бигрәк тә аларның әйбәт тәрбия алган балалары, оныклары җитлеккәч, бездә дә даими рәвештә ярдәм итә торган эшкуарлар, хәйриячеләр булыр дип ышанам. Миркасым ага Госманов тавышын ишеттек. Галимнең гомере гыйльми эшчәнлеге Казан университеты белән бәйләнгән. Шулай ук ул Татарстан Фәннәр академиясе үсешенә зур өлеш керткән, этәргеч биргән шәхесләрнең берсе. Хатирәләргә бирелеп алыйк. Галимнең вафатыннан соң узак та үтмичә аны искә алу кичәсе үткәрелгән иде. Татарстан Фәннәр академиясенең ул вакыттагы президенты Миркасым ага белән иң торып эшләгән кешеләрнең берсе академик Әхмәт Мәсхәров былай дип сөйләгән иде. Академик Усманов гомеренең соңгы 10 елында күбрәк академияга эшләде. Башта ул тарих институтында башлады, аннары мине президент итеп сайлап куйгач, мин үзем химик булгач, мин беренче шәйтеп үземә тарих белгече, тел белгече, татар дөньясы белгече эзли башладым вице-президент итеп. 95% мин сөйләшкән кешеләрнең фикере булды, ул академик Усманов булырга тиеш. Шуннан без эшли башладык. Менә Миркасым абый ул киң кеше. Аның фикере киң, аның фикере, гамәле
татар теле, татар тарихы, Татарстан тарихы гына түгел, аңа гына сыймыйдыр. Ул һәрбер өлкәдә үзенең җирдән чыккан акыллы фикере бар иде. Физика өлкәсендә, химия өлкәсендә, политика өлкәсендә, дипломатия өлкәсендә кем белән ничек сөйләшергә, тормышны бик яхшы беләдер. Менә 3 ел ул вице-президент булып эшләде, аннары советник булып эшләде. Ул минем иң бәхетле еллар булды. Миңа да ул остаз булды. Тормышны өйрәнергә, аның фикерен белергә, аның белән киңәшергә, аның белән кай вакытта чәкшеп тә алырга. Шуңа күрә ул еллар бик нәтиҗәле булды. Мир Касыйм абый безнең бик зур галимебез. Әгәр дә Мир Касыйм абый исән-сау булган булса, без татар факультетын бирмәс идек. Минем шундый фикер башыма килә. Безгә көч җитмәде. Көрәшеп карадык без Радиил Исмәгыйлевич белән, башкалар белән татар факультетын саклап калырга университетта. Менә безгә җитмәде менә Мир Касыйм абый. Ул булган булса, без җиңеп чыгар идек. Эх, Мир Касыйм агай исән булса дип уфтанулар күп булды. Әле дә уфтанабыз. Менә шушы уфтану 2011 елда үткәрелгән бер кичәдә Татарстанның халык язучысы Туфан Миңнуллин чыгышында да чагылыш тапкан иде. Аның үзенә бер төрле бүтәнләргә ошамый торган оештыру сәләте. Буйрыкта бирми, ялынмый да, һәм бөтен кеше аның әйткәнен үти торган кеше иде. Бик күп начальниклар кычкыралар, тегеләй итәләр, булай итәләр, акыл саталар. Кешене үзенең авторитеты белән, үзенең шәхесе белән аны эшкә җигә белү. Ул Мир Касыймның менә оештыручы буларак иң асыл сыйфатларыннан берсе иде. Бигрәк тә истәлек итеп сөйләрлек, сагынып искә алырлык бер вакыйга шушы археографик экспедицияга мин алып чыгып китте ул. Без Пермь якларына чыгып киттек. Менә мин шушында кешенең үзен студентлар белән дәрәҗәсенә төшермичә дә, кай вакытта кешеләр әйбәт булабыз, җайлы булабыз дип үзләрен төшерәләр, үзләре аралашкан кешеләр дәрәҗәсенә. Ул беркайчан алай булмады. Ул һәр вакыт студентлар өчен ул укытучы булды, остаз булды, аның әйткәне үтәләргә тиешле олы кеше булды. Инде аралашда бик гади, һәм бөтенесе дә анда кызлар, егетләр барысы да аның сүзен тыңлап йөгереп кенә йөриләр иде. Мин баштарак гаҗәпләндем. Татар дәүләт академия театрында яңа татар пьесасы конкурслары үткәрә башлагачтан ни өчен әле анда Мир Касыйм Усманов шушының җитәкчесе булырга тиеш дигән. Күрәсең, шушы конкурсны оештыручыларның да фикере бик дөрес булгандыр. Әдәбиятта аның формасы язылу гына түгел, эчтәлек. Язылган әсәрләрнең фикере, тирәнлеге, камиллеге, менә шушы әйберне белер өчен менә безнең шушындый алим кеше булырга тиеш булгандыр. Бик кызыгы, шушы конкурс тамамлангач, 3нче турга җиткәч, Мир Касыймны төяп, аны кул язмаларга күмеп, Васильевдагы бер йортка илтеп ыргыталар иде. Һәм ул шушында мәгәрәдә яткан кебек шушы пьесаларны укый иде. Миңа мәсәлән, беренче тапкыр язучының һәм бигрәк тә графоманнарның пьесасын уку минем өчен бик авыр бер сынау. Укырга да кирәк, укыйсы да килмей. Менә шушы эшне ул төгәл башкарып, бер нинди кешеләрнең авторитетына, тегесенә, монысына карамыйча, объектив бәя бирү. Менә Мир Касыймның аның төп принциплары, төп эшләү рәвеше шушы булгандыр. Мир Касыйм дәрә аны кабатлап булмый, дахиларны, бөек кешеләрне кабатлау мөмкин түгел, әмма ләкин аның үрнәгендә, аның эшен дәвам итәргә бүген кирәк. Без аңарга бүген бик мохтаҗ. Без не кызганыч күтәреләсе урынга төшебрәк барабыз хәзер. 2011 елда Мир Касыйм Госмановны искә алу кичәсендә Туфан ага Миңнуллин менә шулай дип әйткән иде. Галимнең фән юлындагы тагын бер улы хезмәтен искә алмый мөмкин түгел. Тарих фәнен милләткә хезмәт иттерүнең ачык бер мисалы, галимнәребезгә үрнәк булырлык мисалы бу. Сүз Казаныбызның 1000 еллык тарихы булуын исбатлау турында бара. Хәтердә Мир Касыйм Госмановның юбилей кичәсендә Казан шәһәре муниципаль берәмлеге башлыгы урынбасары Людмила Андреева былай дип чыгыш ясаган иде.
В далеком 1978 уже году, когда была сделана первая попытка и определить возраст Казани как 800 лет, все знают эту неудачу, когда Российская академия наук сказала «нет», что еще не доказано, что Казани 800 лет. И, конечно, когда мы начинали в 1995 году подступаться к этому вопросу, естественно, было страшно. И поэтому многие ученые-историки, Институт истории, Казанский государственный университет, наши городские власти, мы долго сидели и думали, какое же имя поставить во главе во всей нашей научно-исследовательской работы, которым бы посмотрел весь мир, прислушался весь мир, и кто бы смог организовать тонко, последовательно, принципиально, жестко работу, которая принесла бы победу. И такое имя было определено. Это Миркасым Ахатович Усманов. Әйе, җитәкчеләр галимгә Казанның төгәл яшен ачыклау буенча фәнни тикшеренү эшләрен җитәкләргә тәкъдим итәләр. Миркасым ага бераз гына уйланып тора да әйтә: "Әгәр мин бу эшкә алынам икән, ахыргача принципиаль, катгый һәм аяусыз булачакмын" ди. Һәм шулай була да. Миркасым Усманов иң әүвәлдә бу проблемага Америка, Иран, Төркия, Венгрия, Россиянең абруйлы галимнәрен җәлеп итә. Идел юлы экспедициясен оештырып, дөньяның бик күп шәһәрләрендә Татарстан, татар халкы белән таныштыру эшләре алып бара. Мы проплыли полсвета, во многих городах мира побывали, и везде имя Миркасыма Ахатовича было у нас впереди как флаг, оно звучало, и ученые этих городов с большим трепетом относились к тому, что говорил Миркасым Ахатович о возрасте города Казани, о тех доказательствах, которые уже мы имели, и о той работе, которую мы проводили. Татарстан башкаласының 1000 еллыгы әнә шундый зур, катлаулы хезмәтләр нәтиҗәсендә дәлилләнә. Үткәнен белгән халыкның киләчәге бар. Үткәннәребезне белгәнгә күрә Казанның 1000 еллыгын уздыруга ирештек. Шуның нәтиҗәсендә бүген Казаныбыз Идел буеның йөзек кашына үрелде. Россиянең 3нче башкаласы буларак танылу алды. Менә бит ничек. Һәм буларның барысында да Миркасым Усманов һәм аның гыйлемдәшләренең турыдан-туры өлеше бар. Миркасым Усманов үзеннән соң үз эшен дәвам иттерүче шәкертләр калдырган бәхетле остаз галим. Шуларның берсе күренекле тарихчы галимебез Искәндәр Гыйләҗев. Башка галимнәребездән ул нәрсә белән аерылып тора? Миркасым абый үзенең туу белән дә башкалардан аерылып тора. Ул Кытайда туган. Кытайда туса да, соңрак Казанга белем алырга килә. Казан дәүләт университетына укырга керә, күңеле тарта, димәк аны татар җире тарта. Һәм ул Казанга килгәндә аның бер танышчысы да булмый. Шул катлар аралашып кына таныш булган. Һәм шуннан соң инде Миркасым абый менә шушы 58нче елда Казанга килеп укырга кереп, татар халкына хезмәт итә һәм үзен формалаштыра. Шәхес буларак, галим буларак. Миркасым абый Казан дәүләт университетында филология белгечлеге буенча һәм тарих белгечлеге буенча белем ала. Шулай ук аның үзенчәлекле сыйфаты. Һәм һичшиксез минемчә менә шушы филология белгечлеге буенча һәм тарих белгечлеге буенча белем алуы Миркасым абыйга бик яхшы нигез бирә киләчәктә фән белән шөгыльләнү өчен. Миркасым абыйның эшчәнлегеннән мин тагын бер аның зур казанышын атап узар идем биредә. Ул зур археограф. Археография ул безнең тарихи мирасыбызны саклау дигән сүз. Һәм Миркасым абый гомере буе археографик эзләнүләр белән шөгыльләнде. Аның иң зур казанышларының берсе Казан дәүләт университетында археографик экспедициялар оештыру. Ул 60нчы еллар башында ук башланып киткән эш, гаҗәеп зур, мактауга лаек эш. Миркасым абый ничә дистә ел шушы археографик экспедицияның җитәкчесе булды. Татарлар яшәгән төрле төбәкләрдә булып, төрле төбәкләрдән Казанга кулъязмалар, китаплар алып кайтты. Һәм алар безнең фәнебезне үстерү өчен бер зур, яхшы нигез булып торалар. Безнең галимнәребез әле бу бүтән кулъязмаларны, бу зур байлыкны барлап та бетермәгәннәр шикелле. Миркасым абый тарихыбызда бик күп темалар белән шөгыльләнде. Башта татар тарихи чыганаклары 17-18 чыганаклары белән шөгыльләнде. Аннан соң Алтын Урда чыганаклары белән, аннан соң аны кызыксынуы урта гасырдан бүгенге көнгә кадәр бара. Һәм һәрбер өлкәдә, һәрбер тема буенча аның зур, саулы һәм нигезләнгән фикере бар.
Һәм шуның белән аның эшчәнлеге дан казанды, абруй казанды. Россиядә гына түгел, чит илләрдә дә бик яхшы беләләр, бик югары бәялиләр. Тагын бер бик зур үзенчәлек дип атар идем. Миркасым абый ул тарихчы, галим, археограф кына түгел, ул язучы да һәм популяризатор, пропагандист. Аның Каврый каләм изеннән дигән китабы, аның Серле балбал дигән китабы безнең җәмәгатьчелек арасында шулай бик популяр булдылар, бик зур урын алып торалар безнең тарихны пропагандалауда. Тагын мин шунысын да әйтер идем, Казан университеты вәкиле буларак, Миркасым абый безнең университетта уникаль бер кафедра оештырган шәхес. Моңа кадәр элекке Советлар Союзы территориясендә халык тарихына багышланган кафедра юк иде. Һәм бу һичшиксез Миркасым абыйның тырышлыгы аркасында, энергиясе аркасында барлыкка килгән кафедра. Тагын бер нәрсәгә генә туктыйсым килә. 74 елда мин Казан дәүләт университетына укырга кергәч, мин Миркасым абыйның канат астына эләктем һәм үземне бик бәхетле кеше дип саныйм. Чөнки Миркасым абыйның мәктәбе, тормыш мәктәбе, фән мәктәбе минем формалашуым өчен бик зур урын алып тора. Миркасым Госмановның тагын бер шәкертен тыңлыйк, Рәфик Мөхәммәтшин. Миркасым абый шәхсән минем өчен беренче чиратта әлбәттә ул остаз, икенчедән безнең өчен ул зур галим, өченчедән ул шәхес. Без Казан дәүләт университетының тарих факультетында укыган студентлар 70-80 еллар, 60 еллар без барыбыз да Миркасым абый мәктәбен узганбыздыр. Чөнки безнең бик күбебез 80-90% археографик экспедициялар аша узды. Һәм шуннан да ул фәнни мәктәп кенә түгел, тормыш мәктәбе дә булды. Шәхсән мин Миркасым абый белән археографик экспедициягә чыгып, учак ягып, учакта аш пешерергә дә өйрәндем ниһаять. Беренче курсны тәмамлаганнан соң, галим буларак Миркасым абыйның башлаган һәр бер юнәлеше ул безнең татар тарихында, татар фәнендә беренчеләрдән булды. Ул беренчеләрдән булып чыннан да 17-18 гасырны профессиональ бик тирән дәрәҗәдә өйрәнде. Алтын Урда чорын. Аннан соң инде ул безнең өчен бик күп яңа шәхесләр ачты. Аның Заветная мечта, Хусаин Фәйзханов дигән китабы ул чыннан да безнең өчен Хусаин Фәйзханов ачып бирде. Миркасым абый фән өлкәсендә беренчеләрдән булып Шабуддин Мәрҗәнине безнең фәнебезгә кайтаруда зур роль уйнады. Аның беренчеләрдән булып галимнәр арасында ул Мустафа Әхбар хакында зур мәкалә язып чыкты. Һәм башкалар. Шәхес буларак Миркасым абыйны мин ике сыйфат белән генә билгеләп үтәр идем. Беренчедән ул харизматик шәхес, икенчедән ул зирәк. Рафик Мөхәммәтшинның фикерләрен тыңладык. Миркасым ага гомере буе халык иҗатын өйрәнгән галим. Аның белән бу турыда сөйләшеп утырганыбыз булды. Җырларының ул борынгыларын, борынгылык сирпелеп тора торганнарын ярата иде. Халкыбызның Чатырлар дигән җырын ул бер кайчан да битараф кына тыңлый алмады. Шушы җыр белән дәвам иттергәле. Аның шигырен халык көенә Зөлфәт иҗат иткән Илһам Шакиров язмасы.
nişek düşsen yaraklarda yürek nişek düşsen yaraklarda yürek nişek düşsen yaraklarda. Эфирда Татарстан дулкынында программасы. Улуг галимебез Миркасым Госмановның якты истәлегенә багышланган тапшыру дәвам итә. Миркасым Госмановның үзе белән булган тагын бер әңгәмәгә тукталыйк. Аның белән булган соңгы интервью бу. 2010 елның 8 октябрендә кичкырын язылды. Бу атна кич көне иде. Язма эфирга 10 октябрьдә барды, 11-дә без инде аның үлеме турында кайгылы хәбәр ишеттек. Миркасым ага белән булган шушы соңгы әңгәмәдән бер үзек тыңлыйк. Шәхесләрбез сериясы турында сүз чыккан икән, бер-ике генә җөмлә белән җыен фонды турында да әйтергә кирәктер. Җыен фонды 90-нчы елларның башында татар мәдәниятен, телен, татар тормышын әйбәтләп яктырту, таныштыру максатыннан уйышкан бер вакыф, ягъни фонд. Һәм менә шушы фонд эшли башлаган вакыттан бери аны уйыштыручы, аның идеологлары мәрхүм драматург Дамир Сиражиев булды. Һәм безнең күренекле җәмәгать эшлекчесе шагыйрь Разил Вәлиев һәм мин дә кушылып әйме бу фондны аякка бастырдык. Һәм шуннан бери безнең төрле юнәлештә эшләрбез бар. Концертлар оештыру, конкурслар оештыру һәм китаплар чыгару. Китаплар дигәндә без иң элек моңарча сирәк чыккан, ягъни совет чорында тыелган, оныттырылган әсәрләрне чыгарудан башладык. Мәсәлән, Худяковның Казан тарихы турындагы әһәмиятле хезмәтен беренче булып чыгардык. Карл Фоксның татарлар турындагы язмаларын, алар бик әһәмиятле әсәрләр, әһәмиятле язмалар. Исмаил Гаспралның хезмәтләрен чыгардык. Һәм соңра безгә шундый фикер килде, онытылган шәхесләрбез безнең бик күп. Совет чорында бит без 3-4 кенә шәхесне атый идек. Әгәр мәгърифәтчелек дөньясы булса, Каюм Насыйри, калганнарын белмибез. Каюм Насыйри бит ул орта куллы бер практик мәгърифәтче, теоретик, фикер иясе бу тирәнлеге анда шамалын. Мәрҗани белән чагыштырганда, Рида Фәхретдин белән чагыштырганда. Шулай ук әдәбиятны алсак, бер Тукай. Галимҗан Ибраимов та юк иде, бик күп еллар. Гаяз ханы әйтәсе дә юк. Аны дошман дип сүгеп тибеп, узудан ары китмәдек, һәм тагын дистәләгән, онытылган шәхесләр бар. Тарих ул шәхесләрнең ишәнлегеннән гыйбарәт. Совет чорында безгә өйрәтәләр иде, тарихны халык массалары ясый дип. Халык массаларын кемнәр ияртеп йөри? Кемнәр аңа канат бирә, фикер белән? Айрым кешеләр, айрым шәхесләр. Халыкның инәсе, җепне ияртеп бара торган инәсе ул зыялылар инде. Зыялылар әймен. Менә шушы зыялыларны бер кадәре кайтару юлында мин аспирант чорында ук әйме мавыгып киттем һәм беренче булып Хусейн Фәйзхановны яңадан өйрәнеп, аның турында китап яздым. Шул вакытта Мәрҗани турында кызыксына башладым. Рида Фәхретдинов турында. Аларсыз безнең мәдәни тормышыбызны күз алдына китереп булмый. Һәм менә соңгы вакытта шул шәхесләргә багышланган махсус китаплар чыгарырга дигән. Мәсәлән, без Фатих Кәрими турында, Газиз Губайдуллин турында, бер туган Рәмиевләр турында, һәм башка Әхмәров булсын, Габдрахман Сәгъди булсын, ниһаят Гали Рәхим кебек онытылган бик шәхесләрбез турында да китаплар чыгаруга ирештек. Моңарча 15-тән артык китап чыкты. Һәр бер шәхескә багышланган документлар, аларның әсәрләреннән үрнәкләр һәм аларның ишәнлеге турында әйтелгән фикерләр.
Менә шулай итеп бу эш башланып китте. Хәзер әйме зур план төзелде. Минем уемча, әгәр дә гомер булып дөньялар нормальный барса, татар шәхесләре хакында 120-гә якын китап чыгарып булыр иде. Бездә шәхесләр бик күп. Һәм бик кызык, ялтырап торган шәхесләр бар. Мәсәлән, шундыйларның берсе Мәрҗани, Хусейн Фәйзханов, Исмаил бей Гаспралы. Аларсыз безнең тарих юк. Һәм ниһаять Гали Рәхим кебек чын академик юнәлештә эшләгән галимнәр бар. Һәм бер яктан публицист буларак, икенче яктан фикер иясе буларак гасыр башындагы әдәби фикеребезне уятып җибәргән шәхесләрнең берсе, җанландырып җибәргән шәхесләрнең берсе Хади Атласи бар. Тарихи китаплар гына түгел, аның публицистикасы да бар. Алардан да бер җыентык чыгару насип булды. Ниһаять интеллектуаль фикер ияләренең, күренекле фикер ияләренең берсе Җамал Валиди. Ул бер яктан филолог, икенче яктан тарихчы, өченче яктан фикер иясе, философтан. Язган әсәрләре үз чорында әдәби хәрәкәткә дә бик нык тәэсир ясады, тарихи фикергә дә. Ләкин мәгълүм булганча Җамал Валиди иң беренчеләрдән булып Солтангалиевчелек дигән уйдырма яла белән гаепләнеп 32-33 еллар ук кулга алынып, төрмәдә кыйнап үтерелгән кеше. Аннан соң Солтангалиевнең үзенең исемен телгә алу тыелган кебек, Җамал Валиди дә оныттырылган иде. Менә шул Җамал Валидинең әсәрләрен җыеп, хезмәтләрен җыеп, бер том итеп шәхесләрбез сериясында чыгардык. Һәм шунда әйтергә телим, Җамал Валидинең әле бу томга кермәгән әйберләре дә бар. Аннан икенче томны да әзерли башладык дип әйтергә була. Җамал Валиди шактый тирән белемле кеше булган. Һәм шул тирән белем нигезендә безнең культурабыз, мәдәниятебез, әдәбиятыбыз, тарихи фикеребез һәм гомумән тарихыбыз турында бик кызыклы мәкаләләр, айрым китаплар чыгарган кеше. Һәм Җамал Валиди, образ итеп әйтсәм, бездә иң күренекле шәхесләр исемлеге бер ике кулның бармагына сыеп бетсә, 10 кеше булып, ул исемлеккә керә. Һич шиксез үзенең әһәмияте белән. Хәтта беренче бишлеккә дә керер дип әйтер идем. 20-нче гасыр башы буенча. Кызганыч, аның мирасы, иҗаты оныттырылган иде. Хәзер инде яңадан кайта башладым. Безгә яңа гына килеп кушылган тыңлаучыларыбыз өчен әйтеп куйык, без улуг галимебез академик Мир Касыйм Госманов белән 2010 елның 8 октябрендә язып алынган әңгәмә, галим белән булган соңгы интервьюны тыңлыйбыз. Дәвам иттерик. Сез әйттегез, оныттырылган дидегез, име? Менә әйтик, шушы китапны укыган чагында килеп юлгасың бер фикергә, Җамал Валиди иң беренче булып җәдитчелек хәрәкәтенә бәя бирә. 19 гасырның икенче яртысында 20-нче йөз башларына таба инде көч-куәт алган җәдитчелек хәрәкәтенең безне 1905 елгы революциягә әзерләү турында әйтәйме. Җамал Валиди бу фикерне беренче булып әйткәндәй түгел, онытылган, бит бу безнең өчен яңа фикер түгел, без бит инде моны мәктәптән беләбез. Димәк, Җамал Валиди онытылган дип әйтеп булмый. Безгә аның фикере таныш. Фикер таныш, чөнки ул фикер әйме бер Җамал Валиди тарафынан гына әйтелмәгән, башкалар тарафынан да кабатланган. Ләкин оныттырылган дип әйтүем конкрет шәхес буларак үзе оныттырылган. Фикер кайбер оныттырылган кешеләрнең дә фикерләре мөстәкыйль рәвештә яшәп китала. Җамал Валидиның хезмәтләреннән галимнәр файдаланган, ләкин исемен телгә алмаган. Алса да тибеп узып кына киткәннәр. Солтангалиевче дип. Шуның өчен монда оныттырылган дигән әйбер шәхескә булган конкрет мөнәсәбәткә карый. Фикер яшәргә мөмкин, һәм яши дә. Чөнки ничек кенә булмасын, әле большевиклар хөкем сөргән чорларда да Хусейн Фәйзхановны күтәреп чыгу белән бергә Мәрҗани, Риза Казый, Фәхретдиновларны да күтәреп чыгу мөмкинлеге булды. Азлап булса да, чамалап булса да. Демәк, фикер яши. Инде Җамал Валидигә гомумән килгәндә,
Аның иҗаты бу 1-2 китап белән генә чикләнми. Тагын 2-3 китап чыгарырга мөмкин. Ләкин инде бик зордан кизенмичә, тагын бер томын чыгарып булса, аның бар очерк образованности литературы татар дигән рус телендә язган китап. Ул китап әйме хәтта совет чорында да галимнардан бик уста файдаланалар иде, исеменә атамыйча гына. Аны да чыгарырга кирәк. Башка мәкаләләре дә бар аның. Аларны да чыгарырга кирәк. Һәр хәлдә Җамал Вәлиди йомбаклап аның турында шуны әйтәсем килә. Бик күренекле шәхесләребезнең берсе, бая әйткәнемчә, беренче бишлеккә керергә лаек кешеләрнең берсе. Сез инде йомбаклап дип әйттегез дә, ләкин менә Җамал Вәлиди темасын бик йомбаклап җиткерәсе килми бит. Чөнки бу китапны укыганнан соң алынган хисләр шул хәтле көчле, шул хәтле тәэсирле. Бу китапны менә минем кебек гади журналистларга гына түгел, галимнәргә һәм безнең мөгаллимнәргә, укытучыларга да зур рухи һәм фәһми бер азык булыр дип уйлыйм мин. Менә әйтик, аның Тукай турында беренче әйткән фикериме. Беренчеләрдән булып ул Тукайның бөеклеген күреп, танып алган. Аннан соң Галимҗан Ибраһимов белән менә матбугаттагы алып барылган бәхәсләре. Әгәр дә бүгенге көндә күз алдына китереп карыйм инде, безнең матбугатта нинди булса шәхесләр шушындый югарылыкта әдәбият, милләт язмышы турында бәхәс алып барсалар, бара алсалар, без хактан да үзебезне бүгендә әле көчле милләт дип әйтә алган булыр идек. Менә шул хакта. Синең фикерләреңнең соңгысыннан башлап китәргә телим. Ни өчен Җамал Вәлиди, Галимҗан Ибраһимов арасында барган бәхәсләр менә зур әһәмияткә ия? Хикмәт шунда, инкыйлабка кадәр татар әдәбияты, урыс совет әдәбиятының кыйырчыгы бер кичкенә генә тармагы түгел, мөстәкыйль әдәби фикер булып яши иде. Һәм менә шуның мөстәкыйль әдәби фикер булып яшәгәнлеген күрсәтә торган берничә теге мөһим факторлар. Һичшиксез Исхакый, елга башы яңа чор әдәбиятының әймәм. Гадәттә без Тукай дибез. Тукайга кадәр Исхакый чыккан. 200 елдан соң инқиразы белән. Һәм аны Габдулла Тукай үзенең устазы итеп таныган. Чыннан да ул шулай. Тукайның үзе дә әдәби фикернең мөстәкыйльлеген исбатлый торган иң күренекле шәхесләрнең берсе. Аннары менә Җамал Вәлиди. Бу да иҗтимагый әдәби фикернең нигезен, көчен тыйып иҗат иткән кеше. Шуның өчен Совет чорындагы әдәби тәнкыйтьтән айырмалы буларак 17 елга кадәрге безнең әдәби фикеребез шактый мөстәкыйль иде. Моны белергә кирәк. Без менә бөтен казанышлар Совет чорында гына булды дибез. Совет чорында гына формаль рәвештә казанышлар барга килде. Әдәби фикер бетте. Социалистик реализмга киреп баттык. Һәм большевиклар күрсәтмәсеннән 1 сантиметр читкә чыгудан курка идек. Ләкин большевизмның нәрсә икәнлеге һәм ничек биткәнлеге хәзер барыбызга да билгеле. Банкрот булып битте. Шуның өчен революциягә кадәрге иҗтимагый фикер, әдәби фикер мәсьәләсенә киңрәк тукталу һичшиксез кирәк. Шушы мәсьәләләргә игътибар иткәндә без җәдидчелек дигән улы күренешне дә истә тотырга тиешбез. Җәдидчелек ул гадәти мәгърифәтчелек түгел, ул күпкә киң, күпкә тирән хәрәкәт, гомум милли яңарыш хәрәкәте. Һәм безнең әдәбият өлкәсе булсын, тарих өлкәсе булсын, иҗтимагый фикер өлкәсе булсын, мәдәниятебезнең иң гөрләп чәчәк аткан чоры 5нче елдан соң башланып китә. Тукай да бит юкка әйтми, без 5нче елны уяндык таң белән дип. Һәм шуннан соң бу хәрәкәт 23нче елларга кадәр дәвам итә. 23нче елларда мәгълүм булганча Солтан Галиевны эзәрлекләү башлана, татар зыялыларын эзәрлекләү башлана. Шуннан соң инде торгынлык чоры китә. Формаль рәвештә барсы да алдагүл кебек, әдәби әсәрләр дә күп, ләкин аларның истәлеге шаблон, бер калыпка салынган. Сирәк-сирәк кенә кайбер әсәрләр ялтырап чыкты. Сирәк-сирәк кенә кайбер әдипләр чын мәгънәсендә әдәбиятчы булып күтәрелде. Мәсәлән, Әмирхан Еликене алыйк. Калганнарын күпчелеге бит әйме, бүген аларның әсәрләрен укырлык түгел. Бу фаҗига. Менә шушы күзлектән караганда
Жамал Валидинең урны һәм Жамал Валидинең фикердәшләренең, хәтта оппонентларының урны. Ул айрым югарлыкта. Инде Галимҗан Ибраевка килгәндә, Галимҗан Ибраев бик талантлы кеше булган. Ләкин характеры бер кадәр субъектив булган. Мәсәлән, бер кеше белән бер бәхәсләштә ул дошманга әверелә. Мәсәлән, Тукай белән мөнәсәбәтендә дә күрергә мөмкин. Тукай бер эпиграмма язган аның исенә. Син пеләш дип әйтәм. Галимҗан Ибраев әйме гомер буе Тукайны читкә тибәрергә тырышып килде. Шул ук вакытта Галимҗан Ибраевның үзенең фикерләре дә бик кызык, үзе дә бик тирән. Һәм чын мәгънәсендә талантлы фикер иясе, талантлы әдип. Өстәвенә инде чиновник та булып китә бер ара. Менә бу шәхесләргә карата менә шушындый киң караш кирәк. Аларның урыннарын дөрес билгеләргә кирәк. Бездә кызганычка каршы безнең иҗтимагый фикеребездә менә шушы шәхесләрнең урыннарын билгеләү җитәрлек булмады. Менә Жамал Валиди сез беренче мәртәбә танышкан кеше буларак әйме шаккат үтез дөрес. Мин аны күптән белә идем. Ләкин менә әсәрләрен бер җиргә җыеп карагач, бөтенләй башка картина ачыла, башка югарлык күренә. Менә тагын бер мисал, бездә Хади Атласи дигән тарихчы бар. Аның Сөембикә, Казан ханлыгы, Сибир тарихы дигән китаплары бар. Гадәттә алар берничә мәртәбә басылып чыкты. Бу перестройкадан соң да әймәм аны тарихчы буларак белә идек. Менә күптән түгел аның әсәрләренең 2 томлыгын чыгарды. Беренче томы узган ел чыкты. Анда шушы тарихи әсәрләр, инде менә быел чыгардык аның публицистикасын, мәкаләләрен. Мин электә белә идем ул мәкаләләрнең кайберләрен. Айрым укугач әйме аларның арасында бәйләнеш сизелми иде. Менә бу 2нче томны чыгарган вакытта минем күз алдымда Хади Атласи бөтенләй башка югарлыкта, башка шәхес, башка фикер иясе буларак күз алдына килеп басты. Терлеп килеп басты әймен. Һәм бик кызык нәрсә, бер генә мисал китерәм. Архангельскә сүрелә бит ул 30нчы еллар башында берничә мәртәбә төрмәгә ябыла, аннан сөргенгә җибәрәләр. Шул сөргеннән ачлы-токлы яшәгән җиреннән апасына язган хатлары бар. Шул хатларын укып шаккаттым мин. Анда безнең әдәбиятта моңарча яктыртылмаган бер актап бар. Ул репрессиягә эләккән кешеләрнең үз язмышы, күргән хәлләре турында язылган әдәбиятның җитәрлек булмавы. Ибраһим Салаховның бер повестен исәпкә алмаганда бездә ул ГУЛАГ темасына, төрмә темасына багышланган әйбер юк иде. Менә Хади Атласиның 20-30 хатын укып чыккач, сөргендәге татарларның ничек яшәгәнлеге, ни күргәнлеге, ни белгәнлеге бөтенсе ярылып, ачык булып күз алдына килеп басты. Хатлар китапка кергәннәр миндә алар бикасы. Алар менә соңгы томда да бар, Хади Атласига багышланган шәхесләр бездә дә бар иде, ул мәкаләләр, ләкин менә публицистика белән бергә карагач, аның хатлары да публицистик тарихи кыйммәткә ия. Бу бер кадәр минем өчен ачыш булды. Ялт итеп, гүлт итеп яңа шәхес килеп чыкты. Гадәти генә тарихчы түгел, ел язмалар, летописләрне укып язган тарихчы гына түгел, зур фикер иясе. Менә шундый тагын бер кызык әйбер килеп чыган. Бездә бар Габдрашид Ибраһимов дигән бер кеше. Баграм дигән кеше. Аны гадәттә пан-исламист диләр әйме, Японияны мөселман итәргә тырышып биргән бер әкәмәт чудак кеше дип әйтәләр әйме. Чынлыкта алай түгел. Ул Япониягә бар баларын мөселман итәргә тырышмый. Япониядагы мөселманнарга таянып, Японияда Россиягә каршы, колониализмга каршы фикер уятырга тырыша. Германиядә чыккан мәкаләләрен табырга туры килде. Һәм ул анда татарлар турында мәкаләләр басу белән бергә Рим папасына да мөрәҗәгать итә. Халыклар арасында да дини татулык булсын иде. Диннән генә чыгып бер халыкны икенче халыклар измәсен иде. Безгә менә колониаль излүдән кутылырга кирәк. Шуңа сез дә ярдәм итмәссез микән дип Рим папасына мөрәҗәгать итә. Рим папасы моңа инде җавап биргәндер, аны әйтү ишетен, ләкин мөрәҗәгать үзе кызык. Аннары икенче нәрсә,
1916 елда Milli Hareket Россияда бик көчәйгән вакытта финнар, поляклар, Прибалтика халыклары, яһүдләр, Русия мөселманнары да Россияда хөкем сөргән милли изүгә каршы протест күрсәтеп бер зур документ эшлиләр. Шул документка поляк, фин, эстон, яһүд, грузин һәм башка халыкларның вәкилләре белән Ибраһимов та кул куя. Империалистик, колониалистик изүгә каршы хәрәкәт. Менә шуш күзлектән караганда Габдрашид Ибраһимов кайберләр бездә язганча тегелләр инде панисламист кына түгел, адашып йөргән, саташып йөргән миссионер түгел, ә чын мәгънәсендә халыкара масштабтагы зур сәясәтче. Ләкин ислам дөньясының вәкиле. Монысын ул яшерми, монысы белән ул горурлана. Габдрашид Ибраһим да өйрәнергә тиеш, аның турында да бер әйбәт китап чыгыр дип өметләнеп яшим. Җыеп әйткәндә, эшлисе эшләр бик күп. Һәм бик кызык, гаҗәеп шәхесләр килеп чыга. Әгәр дә менә шу шәхесләрбез турында бер 70-80-100 китапны дөньяга чыгарып булса, тарихыбыз бер кадәре дөресрәк кыяфәт алыр иде. Мин булай итеп әкренрәк итеп әйтүдән гаҗәпләнмәгез. Тарихта 100%лы төгәллекне кайтарып булмый. Без менә бүген сөйләшеп отырган сүзләрнең кайберен иртәгә үк унутачакбыз. Дөнья шулай яратылган, аның уңай ягы да бар, тискәре ягы да бар. Ләкин бер кадәре хакыйкатькә якынрак килергә тырышырга кирәк. Менә без үзебезнең милли тарихыбызны яктырту юлында шәхесләрбез хакында объектив, дөресрәк, абсолют дөрес дип әйтә алмыйм, дөресрәк китапларны чыгаруга ирешсәк, безнең тарихыбыз да бер кадәре дөресрәк яктыртылыр иде. Миркасым абый, тагын бер сүз бар иде. Менә шу яңа китаплар пәйда булган саен без тыңлаучыларыбызны алар белән таныштырып, менә шундай тапшырулар ясап бара алмасбыз микән? Минемчә, идея начар идея түгел. Конкрет чыккан бу китаплар турында информация биреп бару, минемчә, начар булмас иде. Демәк, килештек, Миркасым абый, безнең Татарстан радиосында да менә шәхесләребез дигән бер тапшырулар тизмәсе сериясе барлыкка килә дигән сүз. Миннән дә тора, сездән дә тора. Менә шулай дигән иде Миркасым ага. Ләкин безнең арада төзелгән килешү тормышка ашмый калды. Чөнки әйткәнебезчә, бу әңгәмә 2010 елның 8 октябрендә язып алынды. 11 көнне без инде Миркасым абыебызны мәңгелеккә югалтык. Хәер, югалту сүзе бу очракта килешеп җитмәс. Миркасым Госмановны укыган саен, аның хезмәтләренә мөрәҗәгать иткән саен без аны әле табагына барабыз кебек. Аның үзе әйтмешли, 20нче гасырның 2нче яртысы һәм 21нче гасыр башында иң күренекле милләттәшләребезнең беренче бишлегенә кергән зат икәнлеге яшәгән саен аңлашыла бара. Миркасым Госманов бик күпләр өчен остаз булып кала, шәкертләр тәрбияләвен дәвам иттерә. Урыны җәннәттә булсын дип телик. Хөрмәтле тыңлаучылар, тапшыруыбызга бирелгән вакыт үтеп бара. Бу вакыт заяга узмагандыр. Безнең гомерләрне бизәп торучы бер мизгел булса иде дигән теләктә калабыз. Тапшыруны сезнең өчен Нәсим Акмал һәм Фәния Лутфуллина әзерләде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.